Сагындыра, бик сагындыра. Юаннар көзгесе сәхифәсендә без сезне татар матбугаты белән таныштыра идек. Милләт турында иң газиз, иң кызыклы мәкаләләр бар дип сөендерә идек. Видео режимда карантин аркасында сөйләми башлаган идек. Менә рәхим итегез. Карыйк әле, нинди матбага чыга соңгы көннәрдә. Ватаным Татарстанның юан номерында Хиросима 2 Бейруттагы хәлләр турында Әлфия Миннуллина мин әлмәндәрне космонавт итүгә генә каршы дип әйткән язмасы гаепсездән гаепле сөттә антибиотик табылу нәрсәгә бәйле. Булар милләткә турыдан-туры бәйләнеше булмаса да, Ватаным Татарстан үзенең кыйбласыннан читкә китмичә Татарстанның иң мөһим социаль, сәяси, мәдәни вакыйгаларына игътибар итә. Бу беренче биттәге генә компас белән күрсәтә торган тамгалар. Шулай ук безнең газетның да беренче битенә генә күз салабыз. Бол алганда ничек алданмаска сезгә файда бирә инде мондый информация. Умарталыкка аю һөҗүм итте. Җырчы Рима Ибраһимова интервью биргән, тәфсилләп, елап утырырга вакыт юк иде ди, үзенең улы, килене Ландыш Нигъмәтҗанова оныклары турында кызыклы мәгълүмат бирә. Безнең газеттә шулай ук кыю социаль һәм сәяси милли темага кискен язмаларда бар. Гаилә һәм мәктәп журналы. Аны мин өемә шулай ук алдырдым. Бу ярты еллыкта аның тышында ни гаҗәп яхшы таныш безнең татар конгрессында рәис урынбасары булып эшләүче Илгиз Халиковның гаиләсе турында язганнар. Ул педагогия белгече һәм татар конгрессының мәгариф мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Бу гаилә турындагы мәкалә атала "Без сүзенең кыйммәте". Кызык, зур гына гаилә бит инде бу. Балалары бар, аларны ничек үстергәннәр, гаиләләре ничек төзелгән, шулай итеп татар кешесенең, татар гаиләсенең ничек булуын, ничек яшәвен күрәсез сез гаилә һәм мәктәп журналының шушы санында. Ландыш Насихованың язмасы "Ел иреклесе", волонтер дигән темага багышланган. Онда да хәзерге заман балалары һәм мәгърифәтчеләре турында Буа җиренең асыл ташлары, җир якташлык җәмгыяте турында рәсеме белән матур мәкалә. Шулай ук гаилә һәм мәктәп журналында шундый язма бар: "Виртуаль дөнья, татар мәгарифенә IT технологиялар кирәкме?" Чыннан да хәзергә әле күпчелегебез IT технологиялар белән дуслашып бетә алмый. Балалар тәрбиясе Нияз Сабировның "Начар гадәтләр" дигән язмасы сезнең гаиләгездә малай-шалайны тәрбияләү өчен файдалы булачак. Бүгенге күзәтүнең төп каһарманы менә Идел журналы. Ни өчен? Идел журналы зур вакыйгага багышлый бу августның. Анда татар яшьләре көннәре турында. Нинди көннәр ул, ничек итеп татар яшьләре яшәгән һәм ничек итеп татарлар Казанга җыелып, яшьләрчә аралашып, милли рухны булдырганнар. Бу журналдагы беренче сан Мәдәният министры Ирада Әюпова белән әңгәмәгә багышланган. Һәр иҗатчы мәйданга мохтаҗ дип атала аның турындагы язма һәм әңгәмә. Чыннан да мәдәният чиновникларының хәзерге заманча рухка, заманча технологияларга ничек игътибар итүе бик мөһим. Шулай ук шушы журналда Рәшит Рәхмәти Арат дигән зур галим булган, Төркиядә яшәгән. Аның туган ягы Петропавловскида да яшәгән ул. Казан янында Әтнә районындагы Иске Иҗем авылында туган Рәшит Рәхмәти Арат ул төрки дөньяның зур шәхесе. Аның белән танышасыз Идел журналында. Элекке елларда без мондый шәхесләр турында сөйләгәндә, сөйләшергә дә тыелганда хыялланмый да идек. Ни өчен бу санга без игътибарны күбрәк бирәбез? 1991 ел, әле бөтен дөнья татар конгрессы оешуга 1 ел калган. Шул вакытта Ватан җәмгыяте Казанга чит илләрдә яшәгән татарларны чакырып, йөртеп, 1 ай дигәндә йөртеп, кунак итеп тараткан иде. Ватан җәмгыятендә без хәзерге бу рәсемнәр арасында күрәбез Рим Гилфанов, Дамир Гысметдинов бу эшләр белән шөгыльләнә иде. Аларны кабул итүчеләр арасында гармон тартып утыручы егет карасаң, ул Ринат Закиров хәзерге конгрессның җитәкчесе. Казанга китеп елап беттек. Хәтерегезгә төшерегез. 90-нчы еллар башында бөтен дөньядан Казанга килүче айрым шәхесләр генә була иде. Бу юлы
Türkiye'den, Finlandiya'dan, Amerika'dan, Ruminiya'dan, başka yerlerden. Bu vakıganı iske alının gibreti tağı şul. Bir kim de iske almay. Kayşandır 90'lı yıllar başında Mes'ude Şemseddinova'nın rock operasını stadionda qaradık. Ul Mehdi deb atalaydı. Hem mine şu jurnalda iske düşürgen mında konaklarının birisi Qozan Kremlinde Qıssay Yusuf degan tamaşa qaraldı. Anı rejissor Damir Sirajiyev kuydu. Hem anda kelgen kişiler şaqqatıp tütünler içinde muzika, jırlar, avazlar, şiir avazlarında görüp Qozan tarixin, Tatar halkının faciasın hem ötkenin gördük. Mınday şou tamaşanın bir vaqtda da bolğany yok idi. Eğer de birerigizning kompüterinde yoki tasmasında şu tamaşanın resimleri, videoları olsa, ul zor vaqiğa bolur idi. Qozan Kremli Tatarının bir uyası bulup görsetilgen. Hem anın şunda көz yaşları, ul vaqtdagi tavuşlarının münajatlarının, Mes'ude Şemseddinova'nın tavuşları hem kişilerinin tütünden yılagan hem tarihini iske algandan yılagan көz yaşları iste qala. Hem nihayet şuşunun birinin tüp kahramanı bütün dünya Tatar yaşları günlerinde qatnaşkan hem İdil Yaşlar Özagının direktörü bolgan Leysen Safina. Leysen Safina elmetten şuşu yaşlar günlerinde qatnaşkan hem şuşu yaşlar harekatının birisi bulup qalgan. Onun bilen engemede yaşlar günlerinin nişik uyuşuğu, 90'lı yıllarda nişik başlanığı, ul vaqtdagi Tatarstan'ın Yaşlar Komiteti devlet yardımı bilen jiyu hem şul zamandan beri mine 30 yıl indi. Tatar yaşların jeykini bir neçe otnaga Qozanga jiyip, millet turunda söyleşip, aralaşıp, şatlanışıp, tanışıp, kaybirovlar uylanışıp taralganlar. Hem mine şu Tatar yaşları bu yılda iske alırlar. Hem mine şu jurnalda onlarının tanış yüzleri, bir-birisini sağıngan vaqtda iske alatırgan mizgilleri көрсөтүлгөн. Mine ul Tatar yaşları başlangan. Hazırki Tatar yaşları tağı da şebirektir. Lakin ul vaqtdagi Tatar yaşları hem 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda nersegine bulsa da Qozanga kelip Tatar yaşları günlerinde aralaşu, özlerinin fikirleri bilen buluşu hem Tatarlıkların imanların nıgıtu halleri buldu. Hem bunda bu jurnalda Leysen Safina bu turda söylüyor hem Tatar yaşlarında günlerinde oyakka baskan hem Tatar bulup gitken hem Qozan turmuşuna milli harekette qatnaşıp gitken kişiler 2006 yıl İlsiya Ahmet Galiyeva, 2007 yıl Teymuraz Taymaz Galiyev Kemerova'dan, 2008 yıl Linar Rahmanov Moskva ülkesinden, 2009 yıl Ramil Kamaldinov Talyatti'den, 2010 yıl Timur Galiyev Ulyan'dan, 2011 yıl Ramil Farzeddinov Samara şehrinden, Mukaddes Murtazin 12. yıl, Rinat Fayzulin Udmurtiyadan 13. yıl, Rimma Qamarova Moskova'dan 2014. yıl, Renal İksanov 15. yıl, Rüstem Galimov Perim'den 16. yıl, 17. yıl Daniil Halmuratov, 18. yıl Murat Yusupov, 19. yıl Naila Galiyeva. Menen indi şahıslar, indi Tatar yaşları günlerinin liderleri bulup iste kalganlar hem olar yugalmadı. Mene qaragız, jurnalının anın şep yağı tüslü resimler bulu. Hem elbette turmuşta yaşlıkның milletini yaşatığı bir kimge de sir tugul. Tatar yaşları günleri milletinin kileşeginin ümitin uyatatırgan zor şara hem anda qatnaşkan Tatar yaşlıkçıları hem aların uyuşturucuları bugün de bir kerek. Bu turda ekspertler de eyte. İdil jurnalında elbette tağı da şep makaleler var. Lakin bu yılı biz bir şiirgağına ihtibar etemiz. Bulat İbrahimov, ol bizge hem sizge tanış kişi. 3 kitap avtoru. Bulat İbrahimov gadette millet turunda yaza. İdil jurnalında çıkan bir şiiri vatan deb atala. İl zor bizning. Şuna göre her kim için gaziz vatan. Her kişinin öz kıyaşımında, öz yangırımında, öz tanı. İl zor bizning saklayım desen agar, saklap bitirgisiz jiri var. Sana bitirgisiz düşmanları, tabiplara jitmez şiiri var. İl zor bizning, içinde onun yaklavşısız yaşay bir köpler, saklavşısız kalgan hatınlar var. Yaklavşısız kalgan bar irler. İl zor bizning, koyda onun şigi, koyda vatan bite, koyda il, batırlarının kabirine toktap, tınışkına dığa koya jil. Mine zamana burçuluları, zamana game mine şuşu yigitinin icatında bu bizning turmuşumuz.